Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Бердәм Россия партиясының праймериз нәтиҗәләре буенча сез нәрсә әйтәсез менә? Нинди сәясәттә нинди яңалыклар көтелә? Узган праймеризның төп нәтиҗәләренә килгәндә, минемчә алар киләселәр. Беренчесе праймериз һәм халык. Праймериз узганча халык ул иң мөһим социаль проблемалар өчен тавыш бирде. Дебатларда һәм очрашуларда мөһим социаль проблемаларны бу исә мәгариф, сәламәтлек саклау, социаль яклау проблемаларны күтәргән кандидатлар иң күп тавыш җыючылар булып чыкты. Димәк, татарстанлылар шушы проблемаларны шишу ысулларын тәкъдим иткән кандидатлар өчен тавыш бирәләр. Шулай итеп, Бердәм Россия партиясе киләчәк сайлауларга бик актуаль социаль повестка белән барачак дип уйлыйбыз. Икенчедән, шулай Бердәм Россия партиясе киләчәк сайлауларга яңартылып килә. Чөнки татарстанлылар сәяси тәҗрибәсе булмаган күп кандидатлар өчен дә тавыш бирделәр. Без белгәнебезчә, лидерлар арасында Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, КамАЗ мастер командасының җитәкчесе Владимир Чагин һәм Бала Сити балалар үзәгенә нигез салучы Альбина Насырова. Шулай ук праймериз исемлегендә бик күп яңа исемнәр дә бар, күренекле шәхесләр бар. Бу мәсәлән танылган татар язучысы Ркаил Зайдулла, Татар Камал театры актеры һәм артисты һәм режиссер, кинорежиссер Рамил Тухатуллин һәм шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессының рәисенең урынбасары Тәбрис Яруллин. Аның өчен минемчә яшь аудитория, социаль челтәрләрдәге яшь аудитория тавыш биргәннәрдер. Шулай итеп, менә шушы кандидатлар Дәүләт Советына усталар, татар теле мәсьәләләрен яклаучы бик көчле төркем барлыкка китерергә мөмкин. Өченчедән, Татарстан халкы алар ачык диалог өчен тавыш бирделәр. Чөнки бөтен дебатларда иң актив катнашкан кандидатлар, алар иң күп тавыш җыючылар булып чыктылар. Менә сез бу кандидатларга аерым тукталып китсәгез иде. Ни сәбәбе бу кандидатлар инде дип уйлыйсыз? Һәрберсен ничек бәяләр идегез? Минем уйлавымча, Тәбрис Яруллин ул яшь кандидат булачак узды һәм аның өчен социаль челтәрләрдә бик күп кешеләр, яшьләр шулай тавыш бирделәр. Таныклы татар язучысы Ркаил Зайдулла ул үзенең популяр булуы белән дәвам күп тавыш җыйгандыр дип уйлыйм. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.